Кондыз. Кондыз акыллы һәм тырыш кимерүче хайван. Кондызның авырлыгы 30 килограммга, гәүдә озынлыгы 1 метрга җитә. Аның тәне юан һәм тәбәнәк, тәпиләре кыска. Бармаклары арасында элпә бар. Бу элпә хайванга тиз йөзәргә ярдәм итә. Кондызның күзләре кечкенә, колаклары кыска, койрыгы озын һәм яссы. Койрыкта май запасы саклана. Ул бу хайванга даими тән температурасын сакларга булыша. Тагын койрыклары белән су өстенә сугып, кондызлар бер-берсенә куркыныч янавы турында хәбәр итә. Гадәттә бу хайваннар көрән төстә була. Кайвакыт кара төстәге кондызларны да очратырга мөмкин. Әлеге кимерүчләрнең михлары су үткәрми торган махсус сыекча белән капланган. Бу аларга чын мәгънәсендә судан коры чыгарга ярдәм итә. Үпкәләре зур булганга, кондыз 15 минутка кадәр су астында тора ала. Бу вакытта ул 700 метр ара үтә. Кондыз тирәк, тал, каен агачлары, сусыл үләннәр ашый. Ул менә дигән төзүче. Кондызлар буган буалар хәтта космостан да күренеп тора. Буаның озынлыгы 700 метрга җитә. 10 метр озынлыктагы буа ясау өчен кондызлар гаиләсенә бер атна вакыт кирәк. Бер кондыз гомере буена 50 буа ала һәм кимереп 100 агач кисеп төшерә. Аның тешләре бер кайчан да үсүдән туктамый. Август ахырында кондызлар оя ясарга керешә. Аның өчен агач ботакларын бер-берсе өстенә өя дә, араларына туфрак, балчык һәм ләм сылый. Ояның өскелеше су өстеннән күтәрелеп күренеп тора. Керү һәм чыгу юллары су астында урнашкан. Кондыз бик тугры хайван. Ул гомерлеккә пар таба. Гаиләдә әни кондыз баш булып санала. Апрель-май айларында ул бала таба. Әни кондыз аларга бер ай дәвамында туклыклы сөтен имезә, аннары әкренләп гадәти рационга яләштерә. Әти кондыз бу вакытта оя тирәли йөзә, әни кондыз белән нәниләрне явыз йырткычлардан саклый. Кондыз балалары 3 яшькә җиткәнче әти-әниләре белән яши, аннары мөстәкыйль тормыш башлый. Бу кимерүче кыргый табигатьтә 14 ел, кешеләр карамагында 42 ел яши. Син беләсеңме, кондызларга Бобруйск шәһәрендә һәйкәл куелган. Бу хайваннар Канадада чыккан тәңкәле акчаларда да сурәтләнгән.